Эфирда Татарстан хәбәрләре сезнең белән Лия Хайрутдинова. Кадрда үзеңне ничек тутарга, ничек интервью алырга икәнен алар кечкенәдән белеп күреп үсә. Кайсысының кем баласы икәнен яраткан тапшыруларыннан белергә мөмкин. Мин Саянтаны ядап калыйм. Мин бик яратам хәбәрләрне. Миңа бик ошый. ТНВ балаларының саны 400-дән артык. Бу үзе ярты телевидение кадәр. Бүген дә 36 хезмәттәшебез декрет ялында исәпләнә. Яңа гасыр каналының зур гаиләсе елдан-ел яшәя. 2019 елда гына ТНВда 22 сабый дөньяга килгән. Ел сайын шулай яңа ел кичәсенә җыелалар. Быел да Химиклар мәдәният сараенда узган чыршы бәйрәменә 300-дән артык сабый килгән иде. Монда ниндер гаилә җыллыгы бар дип әйтимез, чөнки без генә түгел, инде безнең балаларыбыз да дуслашып, туганлашып бетте. Спектакльгә кадәр истәлек өчен фото, мондый очрашулар зарыктырган. ТНВның чыршы бәйрәменә былтыр ук барган идек инде. Быел инде менә теге аңлап киләбез, бик күңелле уза. Бәйрәмнең иң көтелгән кунагы Кыш бабай белән Кар кызы. Аларның барлыгына сабыйлар чын күңелдән ышана. Ел саен чыршы астыннан бүләк көтәм. Мин Кыш бабайдан уенчык сырадым. Нәниләрнең дә Кыш бабайга күчтәнәче бар, шигырьләр өйрәнеп килгәннәр. Кыш бабай. Безне бит Ялата. Ул безгә лаван ваге тавата. Кетеп чине сәгәрә бисем саумо кыз бабай. Ияс багана капсыгы сез бабай. Азалда стасап күнә. Балкысына сәәскә. Яңа гасырдагы яңа ел әкияте чыршы тирәли әйлән-бәйлән уеннар һәм дискотека белән дәвам итте. Рәмзилә Афиятуллина, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.